Яхшы. Шулай булсын, Сіз дәйім. шундый тыйнаклар менә көткән идек анда кемнендер. Үйләндем, йорт салдым, лотерей җиңдем. Машина алдым. Дубайга бардым, акча туздырдым. Диңгездә көндә кыенам. Әйе. Кыендым, әйе. 8 көнгә кыйындык та кайттык. Юк, гомумән шунысы шатландыра, барысы да әйбәт булгач, димәк, барысы да әйбәт. Менә кыскача, тигез, тынычлык үзе бер зур әйбер ул миңа калса. Һәм сезнең менә биредә сау сәламәт килеш, яхшы кәеф белән, яңа ел кәефе белән биредә утыруыгыз да безне дә сөендерә. Әлегә шушы сөенечкә дә алкышлап алыйк әле. Хөрмәтле кунаклар, инде шушы позитив моментта мин сезгә бер кичкенә генә уен уйнап алырга тәкъдим итәм. Сез моның белән килешәсезме? Уйныйбызмы? Әйе. Уенның кагыйдәләре бик гади. Минем Менә кадерле урыннан йөрәк түреннән сезгә дип серле карточкалар чыгара. Әйе, булар гади карточкалар түгел, серле карточкалар. Хөрмәтле тамашачылар һәм кунаклар, әлеге карточкаларда җәнлекләр исеме язылган. Менә шул җәнлекләр булып, аларны тавышландырып, менә алар ничек җырлыйлармы, кычкыралармы, сөйләшәләрме, шулар булып сезгә бер җыр башкарырга кирәк булачак. Һәм коллегаларыгыз әлеге җырны танып алалар да, һәм кушылып ике юлын бергәләшеп җырлыйсыз. Әйе. Карточкаларны таратам. Рәхим итегез. Бисмилла әйтеп алыгыз. Әйе. Әфсен төпсен. Йөгереп йөрсен Динара. Яхшы, һәм инде баянчыларыбызга рәхим итегез. Алмаз. Сөзсен иң авыр эләксен. Аниса, мә, сиңа да. Акитамна. Әйе. Булсын. Мин дә үземә менә берсен алдым. Җырны танып белүгә менә сезнең кнопкалар бар, әйме, менә Шушы төймәләргә басабыз. Яхшы, әйдә Динара синнән. Мяу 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 Син карточканы миңа биргәчтен, мин дә азартка кирип киттем. Яхшы, Алмаз әйдә син. Бак. Бас кызым әпипә. Әйе, бас кызым әпипә, үрдәк булып җырлады безнең Алмаз. Шулаймы? Мин дөрес, алга таба. Әйдәгез сез. Кем булып? Сарык булып. Яхшы. Алиса, әйдә син. Минем җырны җырладылар бит инде. Кем? Сарык В җырлады. лесу родилась елочкана. Юк, башка җыр сайла. Әйдә мин кыткылдап кына күрсәтәм, чын тавык булып. Әйдә. Ничек? Әфәрин, килештерә. Фәйзул хан. Күбәләк. Әйе, күбәләк. Сез инде үгез булып, әйе, үгез булып тасвирладыгыз. Әлеге так, миндә мандырак. Кайсы җырны сөйләм икән? Әйдә бер катлаулыракны. Выж. Happy New Year. Һәм нинди җәнлек? Балкырт әйе. Ну, безнең авылда балкыртлары дип шалар. Бездә дип шалар. Минем шыпша булды бу. Хөрмәтле кунаклар, булдырдыгыз. Сиңдә бар бит әле, балкыган бу әйдәле. Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Эт булды бу. Синең бу инглиз ите булды. Безнең авыл этләре хау дип беләләр. Нәйсә, хау. Миндә гап. Безнең шәһәр ите. Мин шәһәр ите. Хөрмәтле кунаклар, рәхмәт, әфәрин. Инде шушы күңелле мизгелдә без янәдән бәйрәм сәхнәсенә күчәбез.